Тәмле сәгатьтә кайнар сәламнәр юллыйм һәммәгезгә дә Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда сер итеп кенә тапшыруы һәм мин әзерләп алып баручы Роза Хайруллина. Без сезгә янәдән кызыклы репортаж эшләргә керештек, дусларым. Шулай булгач, экраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Бүген сезнең белән без бергәләп Умпу мәдәният сараенда яшь, талантлы, популяр автор башкаручы Җәлил Гайбадуллинның концертында. Сәхнә арты тормышы, гримеркалар, татлы әңгәмәләр, концерттан кызыклы мизгелләр, булар барсы да сезнең өчен булачак, дусларым. Шулай булгач, әйдәгез, безнең белән бергә калыгыз. Җәлил Гайбадуллин, автор башкаручы, тумышы белән Карайдел районы Яңа Муллакай авылыннан. Беренче җырын 8нче сыйныфта иҗат итә. Укыган урыннары Уфа сәнгать училищесы, Уфа нефть колледжы. Иҗат юлы белән бәйле эшләгән урыннары Эльмир Газизуллин һәм Марат Шайбаков төркеме. Гаиләле, әнисе Ралия, әтисе Хәлфәт, энесе Алик. Бүгенгесе көндә үзе оештырган Җиһан төркеменең җитәкчесе. Җәлил, сәлам. Менә һәр вакыттагыча инде без сер итеп кенә тапшыру концертка берничә минут кына башланыр алдыннан әңгәмә корырга яратабыз Салис җырчы белән. Синең дә хәлләрең белеп китәсе килә, ничек сиңа? Синең үзеңне бүген хис итәсең? Әзерлекләр үзең теләгәнчә җиренә җиткереп әзерләндеңме бу концертыңа? Дулкынланам, концертка әзербез. Барысы да әйбәт, инде нәһәр тамашачыларны көтәбез. Ярый. Эмоциялар димәк, әзер дулкынлану хисләре бар. Әлбәттә, дулкынланусыз булмыйдыр инде. Менә ничек дулкынланасың син? Ни өчен? Нинди сәбәпләр аркасында? Менә нәрсә дип? Дулкынланып. Халык ошатырмы, юкмы дипме, ничек? Халык яратырмы, юкмы? Җырның сүзләрен унутып китәрме микән, юкмы икән дип. Концертның темасына шундый басым ясап сорау бирәсе килә. Менә бүгенге синең концертыңның исеме ничек дип атала? Миңа бары син кирәк дип атала. Бу программаны без мәхәббәткә багышладык. Чөнки мәхәббәт безнең иң көчле хис, ул безне яшәтә, ул безне яшәртә, безгә илһам бирә. Шуңа менә мәхәббәт бит инде ул туган якка мәхәббәт, дусларыңа мәхәббәт, әти-әнигә, гаиләңә, балаларыңа. Шуңа шушы теманы бер теманы алып, бүген нәкъ шул мәхәббәт темага багышлап шулайбыз да инде. Синең үзеңнең бит инде төркемең бар, әйме Җиһан дип аталган, шундый менә исеме дә бик иштәлекле, бик мәгънәле. Бу төркем кашан баракка килде һәм ни өчен аның исеме шундый Җиһан дип атала? Алла бирсә, 2нче елга 5 яшь тула. 5 ел элек без егетләр белән беренче Илдар Шәйхмәтов, Искәндәр Насибуллин, мәкеннәр егетләргә форсаттан файдаланып рәхмәт әйтәм һәм сәлам җибәрәм. Алар белән утырып шулай без киңәшләштек. Һәм төркемгә Җиһан дигән исем сөйләгәндә күп исемнәр булды. Әмма торып калдык. Җиһан беренчеләй Җәлил, Җ хәрефе, Җиһан вселенная рус әйткәндә. Безнең теләгебез бар, кайда безнең милләттәшләр, татарлар, башкортлар яши, аларга барып җырларыбызны бүләк итәргә. Шуңа шуннан русча әйткәндә бит инде как корабль назовешь, так он поплывет. Дуслар, без сезнең белән Умпу мәдәният сараенда бүген һәм инде менә гримеркага керсәк, әйме үзебез дә шул хәтле хайран калдык. Монда шул тиклем күңелле, ямьле артистларга безнең бүтән оңгайлыклар, мөмкинчелекләр тудырылган. Менә монда менә костюмнар элә торган урын. Менә карагыз әле, хәтта теге чәчәкләр, шундый яшеллекләр белән бизәгәннәр, көзгеләр өстендә якты яхшы утлар. Артистларыбызга да монда бик уңгайлы әйтәм бит. Һәм дуслар, беләсезме, теге сер итеп кенә тапшыру булгач, без бит сезгә бүтән сәхнә арты серләрен ачырга тырышабыз. Монда тагын бер бүлмә бар. Менә дуслар, карагыз әле, бу теге әлбәттә инде ничек дип әйтик инде. Душ керергә дисәләр, артистлар әйме? Менә монда кереп рәхәтләнеп душ керә алалар. Юыну, башка йомышларны башкарырга дигәндә эшләр бар. Һәм бу ягына карасаң, менә хәтта моны ванна бүлмәсе дип тә әйтмәссең. Матурлык көзгесенә хәтта нинди олы. Дуслар, нәрсә әйтәсе килә инде? Артистлар бит инде алар үзләрен чиста пөхтә итеп, матур итеп бизәнеп, халык алдына чыгарга тиешләр елмаюлы йөзләре белән. Буның өчен әлбәттә гримеркалардагы шартлар да бик зур йогынты ясый.
Бүтін башкалабызның залларының җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдәгез булдырыгыз шушындай ямьле күңелле гримеркалар. Менә бүген безгә дә эшләргә күңелле. Артистларыбыз да канәгать. Менә бит әйтәм бит тагы бер тапкыр. Душевая кабинага хәтлек бар. Бу программаңда да синең үзең иҗат иткән яңа җырлар күп көтеләме? Аның белән бер рәттән популярлашкан җырларың да буладыр бит. Яңа җырларны әзерләдек. Популяр җырлар да булачак. Элек беренче мен сәхнәгә алып менгән җырлар да булачак. Димәк, халык инде күптән яратып өлгергән җырлар да булачак бу концертта. Әлбәттә. Һәм менә җырларга килгәндә Җәлил Әбекәем тёщем дигән җыры миңа калса татар бәйрәм мәҗлесләрендә бу җыр һәрвакыт яңгырап тора бирәктә туй бәйрәмнәрендә. Менә бу җырга тукталып китик әле. Син моның темасын үзеңнең тёщаңа багышлап сайладыңмы? Әллә инде отышлы җыр дип шушында җыр язарга булдыңмы син? Юк, дөресен әйткәндә, безнең тёща белән бер заман ыгызгы булып алды да, мин ничектер аның белән дуслашасым килеп, шушы җырны яздырттым. Бу җырны мин иҗат итмәдем бит. Бу җырның көен минем якташым Аскында яшәп иҗат итүче Рауфа Нурмөхәммәтова көен язды, ә сүзләрен Гөлнар Рашидова. Димәк, син моны башкарасыңмы? Ну, бу җыр нәкъ минем сорау буенча язылды. Нинди миңа сүзләр кирәк, нинди миңа көй кирәк, шулай итеп язылды инде бу җыр. Әбекәем тёщем минем, тырышуңдан шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргәне киңәше. Әбекәем тёщем минем, тырышуңдан шәп кеше, йөзе якты, сүзе татлы, алтын биргәне киңәше. Уңышлар һәр вакыт уңарга булсын. Кайсы җырларын сез аның аеруча яратып тыңлыйсыз? Бүтән җырларында яратып тыңлыйм. Менә теге тёщема дип җырлый бит ул Әбекәем, ул җырны бигрәк яратасыз. Ансы да бигрәк яратам. Ансы минем киленгә ата берланы. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә тагы да? Уңышлар алда көннәрендә һәр вакыт чакырып торсыннар, һәр вакыт нигә концертлар куйдырып торсыннар. Уңышлар телим. Тёщага бу җырны җырлагач инде беренче тапкыр тёща мине еще данаграк ярата башлады. Аңа кадәр хөрмәт итә иде. Ну, хәзер еще данаграк хөрмәт итә. Улым тип кына тора, кияү түгел, улым тип тора. Һәм мин бу җырны концертларда инде башкарам барлык тёщаларга багышлап. Бүген дә менә Уфадагы барлык тёщаларга багышлап җырлыйбыз. Солга төшеп, җырлап, биеп бергә күңелдә итеп. Иҗат иткән җырларына килгәндә, Җәлил, синең җырларың кемнәр башкара менә безнең җырчылар арасыннан? Син үзең кемнәр башкарганын яратасың аеруча? Аеруча дигән төшенчә юктыр инде. Барысында бик хөрмәт итәм. Илмир Газизуллин иң беренче җырларымны җырлый башлады. Илмир абай. Без аны танышып киттек Аскын радиокасында. Мин аңа җырларны тәкъдим иттем. Аннары ул миңа үзенә эшкә чакырды. Илмир абай җырлый. Денис белән Фарзалия Ибрагимовлар гаиләсен беләсез бит инде. Старлибашлар, шулай ук Регина Венера Әхмәровалар, игезәк кызлар. Алар Айдар Галимов бер җырны җырлый. Ул инде җыр башкара. Рәхмәт сиңа Зинфирам дигән җырны башкара. Хөрмәтле дуслар, монда миңа калса бүгенге Җәлил Гайбадуллинның баянисты Вадим Багаудинов килеп җиткән. Ничек әзерлекләр куя синең баяның, Вадим? Приветики всем, да, этот баян машинада алып кергән. Аз гына вакыт җитмәде, харап керәм, машина чыгып керәм дә. Ничек соң синең бүгенге концертка настройлар? Настрой вообще боевой, кайфлар яхшы. Барча сюда прикольно булачак дип үмитләнеп калам. Концерт шәп, әзерлек бара. Җәлил крутой. Син бит инде күп кенә концертларда баянда уйнап торасың, әйме менә. Синең өчен аерыламы җырчыларда эшләү менә? Кемнеңдер концертында бәлки авыррактыр эшләү, җырчының үзе белән бәлки мөнәсәбәтләр бик һәрвакыт яхшы түгелдер менә. Ничек сиңа? Аерма бармы Җәлил белән эшләү? Аерма бар, әйтәскелә байтак концертларда шим дөрес әйтеп үттегез. Концертларның ниләр алмашылып торгач, стиль уйнауның да икенче төрләре. Җәлилне бит клубнырак, дискотечный вариант күбесе җырлары. Анда теге солироватырга баянданы кирәк кенә, әкрен генә аккордлар белән генә. Абар җырчылар кемнең анда татарча милли теге көйләр бар. Анда инде уже чыгып, ой, кисәсең баянда. Шуңа күрә аерыла әйтәскеле репертуар. Җәлилне үзенә килгәндә Җәлилне күптән беләм. Без бер 3 ел, 4 ел танышбыздыр дип уйлыйм. Бик әйбәт яктан гына беләм ул егетне. Бик күп концертларда эшләп алдык аның белән. Чыккан гына мәлне. Әйбәт. Барысы да яхшы була.
Мин синең ижатыңны күзәтеп килгәч, кайбер костюмнарың синең хәтта Разик Юлякшинның стиленә дә ошап китә. Аның стиленә тип түгелдер инде ул. Менә миңа да охшый, шулай классикада кинога охшый, җиңелчә дә что биеп торырга сәхнәдә. Менә бу костюмны, яңа костюмнарны әле без аны әйтергә микән? Әйтегез әйт. Басына кызыклы. Селит Киркоровның генә карап, гардеробынан карап, шул примерно рак шул дизайнер белән утырдык та без. Регина исемле бик шәп дизайнерыбыз бар. Әйе. Аны белән менә әле тора ул. Ярый, без аны күрсәтербез. Җәли менә сиңа шушы сине битен хайсырада үз урыныңны алдың, таптың дип уйлыйсыңмы син? Юк әле мин әкертен адымнар белән генә алга табан барам. Әле үз урынымны таптым дип, кайбер җирдә беләләр инде, кайбер җирдә әле танылу җитеп битмәгән әле. Автор башкаручылар да, җырчылар да без бит инде халык өчен хезмәт итәбез. Безнең халык инде үз итсә, безгә алга табан бару да җайлырак, җиңелрәк. Ничек белисең син, әти-әнинең кайсы сыйфаты сиңа бу уңышларга җитәргә ярдәм итә? Икесенеке дә. Димәк, син икесенә дә ошагансың инде. Төс буенча әтиемә охшаганмын, тыйнаклык буенча әниемә охшаганмындыр. Әнием бик моңлы җырлый. Ул укымаган бер кайда да, әмма шундый менә халык җырларын менә безнең мәшһүр җырчылар кебек шулай дип җиренә җиткереп җырлый инде. Былтыр концертта ул җырлаган, быел килә алмады. Чөнки авылда безнең бүген пенсия көне. Авыл кибеттә эшли. Шуңа Синең инде тормыш иптәшең һәм ул стресс тормыш иптәшең белән шулай бит. Тормыш иптәшем Лиана исемле, ул иҗатны бик ярата, бик җырманга гашык кеше. Үзе ул профессиясы буенча юрист. Җырларга ярата, җырлый белә дисәм дә була. Сине аңлый иҗатың? Мине аңлый, һәрвакыт миңа ярдәм итә. Аннан башка еще да урак булыр дип уйлыйм. Чөнки ул миңа менә костюмнарны ярдәмләшә. Димәк, сине куәтләп кенә тора инде. Илһам бирүче бит инде ул миңа, илһам бирүче. Улыма килгәндә инде, улыма 4 яшьтә 4 ай ул китте. Ул минем бигрәк тә миңа охшаган инде. Тәртле, үзе җырлый, үзе бии, тэквондога йөри, плаваниягә йөри. Бик яхшы, бик яхшы. В семье он любящий муж, любящий папа. Безнең Амирханыбыз ярата инде ул нигетеп. Шул инде. Нинди теләкләр җиткерергез аның иҗатына? Самое главное добиться своей цели. Мечтает инде ул артист булырга. Как можем, стараемся поддержать и в творчестве. Когда нужен покой, оставляем наедине с мыслями с творческими. Всегда поддержка уж. Менә иҗат кешесе бит инде ул күп вакытын чынлап та иҗатка белә бит. Ул гастрольләрдә дә йөри. Сезнең шундый теләкләр, уйлар уянганы булмадымы күңелегездә? Бүтән өлкәдә эшләсә бу минем өчен яхшырак булыр иде дигән. Нет, надо уважать желания других людей. Я так думаю. Поэтому в нашей семье царит гармония в этом плане. Друг другу препятствий не ставим. Не в творчестве, пусть занимается своим любимым делом. Сентябрь айында син Казан шәһәренә барып, ТМТV каналындагы җырлау тапшыруында катнашып кайттың. Бүлешеп китә әле, нинди эмоциялар кичердең син? Бик әйбәт булды, анда бик охшады миңа Казанда җырлауга чакыргач. Сиңа үзләре чакырып шалтыраттылар. Әллә үзең теләк белдердеңме? Үзләре шалтыраттылар инде. Казанга барган саен мин яхшы эмоцияларга кайтам. Казанга барган саен мин Казанны ныграк ярата башлыйм. Әмма ләкин үзебезнең Башкортстаныбызга җитмәй инде ул. Буш вакытларны ничек уздыра яратасың син, Җәли? Улым белән уйнарга яратабыз, рәсем төшерәбез, синтезаторда уйныйбыз. Нәрсә? Үзем генә булганда
жырлар ижад итәм, жырлар, музыка язам. Тамашачыларыбызга да җиткерик, хөрмәтле дуслар, Җәлил Гыйбадуллин әле безнең күп кенә мәҗлесләрендә алып баручы. Анда әйтеп китик. Җәлил, менә бит алып баручы һәрвакыт сиңа теге заказлар булсын өчен бит халык сине яратып яңадан бәйрәмнәрне чакырсын өчен оста, уңышлы алып баручы буларга кирәк. Син моның өстенә ничек эшлисең? Үз өстендә эшләргә кирәк бит инде һәрвакыт. Байларга йөрисеңдер бәлки. Мастер-классларга йөрибез инде. Тегеннән карап, тегеннән өйрәнеп, сорашып, менә. Синнән дә сорашканым булды бит. Ничек крутой флешмоблар эшләргә. Шулай сорашып, һәр вакытта программа яңарып торса, уйнар. Ничек торса инде лентлар булып тора инде ул. Син үзеңне менә хокук буенча ничек итеп тасвирлар идең? Тискәләнеп талам мин. Яхшы сыйфатларым да бар. Бик менә ничек күңеллеләр димме? Ничек күңеллеләр. Жди меня карасам, елыйм инде, шундай. Вакыт җитми, менә спорт белән конкретно заниматься кирәк. Прям менә бирелеп спортка көндә йөзү белән, улым йөзү белән шөгыльләнә, ә минем вакыт җитми. Синең өчен акча, вазифа, гаилә кайсысын сайларың беренче урында? Беренче урында гаилә. Аннан акча, аннан вазифа. Җәлил, менә бер-ике сүз белән әйтеп кит әле, бүгенге концертта синең бит инде җырчылардан, популяр җырчылардан, алар Илмир Газизуллин, тормыш иптәше Гөлназ белән һәм Айгөл Габдуллина. Ни өчен алар бүген синең концертыңда? Мине иң беренче үз төркеменә, Алтынай төркемендә башлап җибәрдек бит инде без. РДКда эшләгән вакыт именно астында Илмир белән таныштык, җырларымны тәкъдим иттем дә. Шуңа чакырды. Шуңа Илмир белән без команда дуспыз, дус булып яшибез. Минең җырларымны яратып башкара дип ышанасы килә инде. Айгөлне хөрмәт итәм, чөнки ул тик тормас кызгай. Театрда да өлгерә, туган телдә дә өлгерә, җырлый да, табаннар да алып бара. Просто чакырдым, ул миңа киләм тигәч. Хөрмәтле дуслар, менә ашкынып зур теләк белән Җәлил Гыйбадуллинның концертына аның чакырган кунагы, популяр җырчы, алып баручы Айгөл Габдуллин да килеп җиткән. Айгөл, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич, Роза, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Айгөл, менә син бит инде Җәлилнең концертына килгәч, шундый сорау бирәсе килә. Синең Җәлилнең иҗатына һәм аның үзенә булган мөнәсәбәтең, карашың. Мин Җәлилгә афарин егет дип кенә әйтәсем килә. Чөнки бер нәрсәгә карамый, тормыш мөхитләренә карамый, эстрада тормышына мөхитенә карамый, ул үзенең адымы белән алга таба бара. Югары, шундый эстрадада үз урынын тоткан артист буларак күрергә булачак дип уйлыйм мин аны. Әгәр дә менә әлеге бүгенге көне белән, бүгенге алымы белән әгәр дә ул барса, алдагы тормышта. Мин аңа бартики иҗади уңышлар телим. Һәм әлбәттә бүгенге концертына чакыргач, мин беренче тапкыр катнашам аның концертына. Чакыргач мин килдем, чөнки һәрбер башлангычны, һәрбер артистны ул ярдәм итәргә кирәк. Ничек инде аңа юк дип әйтәсең артистка. Әгәр дә ул сине махсус кунак итеп чакыра икән. Һәм мин аңа Җәлил, мин сиңа бик тә зур рәхмәтлемен. Шушы концертыңа зурлап мине махсус кунак итеп чакырганың өчен. Иҗади уңышлар алга таба һәм бөек үрләр яуларга, барган урында тукталып калмаска. Чөнки эстрада артисты өчен ул иң мөһиме өскә менү түгел, ә шушы эшләгән эшеңне алып бару киләчәктә дә. Җиһан төркеменә мин 2010 елларда, наверное, кергәнмендер. Җәлил мине ничектер случайно анаша чакырды да, и шулай китте инде. Сиңа аның төркемендә эшләү ошыймы? Я, потому что Җәлил белән шул Җиһан төркемендә йөрү минем өчен зур ачышлар булды. Зур сәхнәләргә чыктык, яңа җырлар иҗат иттек. Гомумән алганда Җәлил минем иҗадыма шул адым ясарга булышучы дигән кеше инде. Ярый, сәхнәдә ул сиңа булыша. Ә сәхнә артында гомумән тормышта ничендирәк кеше итеп син аны сөйләп китергән аның турында? Так, тормышта ул Җәлил беренчедән бик кызык кеше, простой кеше, русча әйткәндә инде тагын гади кеше. Нәрсә генә сөйләсәң дә, нинди генә вопрос белән килсәң дә, ул всегда поможет. Һәр вакыт теге ул кызык итеп әйтеп куя, шулай барысы да аңлашыла, барысы да беленә инде шулай.
ул үзе бик ачык күңелле кеше, без аның белән дус, безгә Казанга килсә дә, мин Уфага килсәм дә һәрвакыт кунак итеп, дус яшибез. Шуңа күрә рәхәтләнеп концертларда гөрләп уза. Ярый, менә Газинур алып баручы булгач бит син халык белән һәрвакыт бит инде шулай итеп энергетика белән мөнәсәбәттә булырга кирәк, элемтәдә булырга кирәк, уеннар да оештыра белергә кирәк, запискаларны кызыклы итеп укырга кирәк. Ничек сиңа менә Уфада аны халык белән эшләү җиңелме, авырмы? Казан тамашачысы белән аерыламы? Әлбәттә, Казан тамашачысы белән нык зур аерыла. Безнең Казан тамашачысы күп нәрсә күргән, күпләрен беләләр. Ләкин Уфалар, алар шулай ук ачык күңелле, бик рәхәт кешеләр, җырлыйсын җырлап, көләсен көлеп, рәхәтләнеп, күңел ачып ял итә торган Уфалар. Бик зур рәхмәт аларга шуның өчен, шуңа күрә бик җиңел үтә. Онда әйтәләр бит инде теге импровизациясы да барда халыктан тора. Халыкка биреп җибәрсәң, алар инде ярдәм итә. Шуңа күрә бик яратам Уфаны, әле китәргә җыймыйм да. Без Җәлил белән инде бер генә ел түгел, 10 гына елда түгел, бәлки әйткәндә туганнан башлап дус. Һәм ул миңа бер минем концертлар булганда ул килештереп тора, мин менә ул дәшү белән, ул даже дәшү белән түгел, мин аның ишетү белән үзем килдем концертына, чөнки якташымның концертына чыгышына, алкышларына горурланмый булмый ул. Чөнки якташларны шит җирдә якласаң, ул бәлки даже батырлыктыр. Изге эш. Җәлилнең иҗаты бик изге эшләр алып бара ул. Хуплыйм аның иҗатын. Дөресен әйткәндә бик уңай, бик добрый кеше инде ул. Башка бер ис төшеп калган иде. Тогларда йөргәндә, тегендә хезмәт иткәндә, мин бит мечтам бар йырларга тип. Шулай кайттым тоглардан, утырдым кичкелеккә. Йырлар яза башлаган битендә. Беренче йырым Яз табай булды. Яздым. Соннан студия таптым. Егетләр белән таныштым. Егетләр мине нык булыштылар. Йыр яздык матур иттереп. Соннан китте битендә. Азарт. Йырлай башладым. Һәм бүгенге көндә син җырларны үзең иҗат итәсең һәм үзең башкарасың. Җәлилнең иҗатына карашыгыз белән фикерләрегез белән бүлешеп китсәгез, менә Гөлназ, сездән бит инде без ишеттек, сез Җәлилгә рәхмәт сүзләре җиткердегез, шулай бит аның җырларын җырлап мин ничектер сәхнәгә чыктым дип. 2009 елны Эльмирга 35 яшь булганда без иң беренче тапкыр Җәлилнең менә шушы бүген җырлаган Син килдеңдә дигән дуэтын башкардык. Шуннан бирле инде менә сәхнәгә, видимо, аның теге аяк җиңел булгандыр инде, аның җырлары белән сәхнәгә чыгып җырлый башладым. Бергә җырлый башладык. Рәхмәтегез итеп. Димәк, сезнең дуэт итеп башкарган җырларга Җәлил Габәдуллин. Иң беренчесе. Ярый. Ә менә кеше буларак Җәлил турында нинди фикердәсез? Бит инде аны тормышта да беләсез, аралашасыз. Бик акыллы, бик тыйнак кеше ул дип әйтәм мин. Ана шул елларда таныштык без аның белән, ул миңа бүген сөйләп китте бит инде. Асканда җырлар тәкъдим итәргә килде, шуннан соң җәй көне безгә килде ул бит җырлары белән. Себердә эшләп йөри. Шуннан соң көз көне без бер группа булып, безнең группага килеп иҗат итә башладык. Ул теге дус буларак та, гаилә дустыбыз буларак та, иҗатташ дус буларак та бик шәп егет инде, син әйткәндә. Акыллы, мин дә күпләр эшләде. Кызлар да эшләде, егетләр да эшләде, но тыйнак булып, дус булып кала булганнары сирәк. Менә бу шуларның берсе. Җәлил. Аңлашылды. Эльмир, менә форсаттан файдаланып, сезгә шундый сорау бирәс килә әле. Сез бит инде эстрадада, башта театрда эшләдегез, Нур театрында, аннан соң эстрадада бит концертлар ва чыгышлар ясадыгыз. Һәм янәдән быел сез яңадан Нур театрына әйләнеп кайттыгыз. Сәбәпләре нидә икән? Театр дөньясы кире тарттымы үзенә? Әллә инде башка сәбәпләрме? Сәбәпләре теге яшерен батырын түгел. Эстрадада күп кенә еллар эшләдем, үземне сынадым дип әйтсәм дә алдамасмын, дөрес булыр бит. Айдар студиясында эшләп чыктым бит инде мин теге Агыйдел кызы еллар белән, аннан соң 10 ел эчендә группа белән йөрдек. Үзебезнең группа булды, бөтен Россия булып йөреп чыктык, Аллага шөкер. Ә инде әлеге вакытта менә 1 ел театрга кайтканга, театр минем йөрәгемнән, башымнан бер вакытта чыкмады. Мин бит дөрес әйткәндә актер окуган. Шуңа күрә актер буларак үземне
яңадан сынап карыйсы килде, Аллага шөкер. Рольләр бирәләр, рольләрем күп. Бүгенге көндә театрга кайттым, театрда эшлим. Ну, эстраданы ташламадым мин. Ташламадык, мына Гөлназ белән без яңа дуэтлар, яңа җырлар эшлибез. Аллага шөкер, елына бер булса да концертлар белән дә чыгыш ясыйбыз. Шуңа күрә Туйлар, юбилей. Туйлар, юбилейлар Бер тик торган юк. Аллага шөкер. Иҗат белән яшибез, иҗат белән иҗат итәбез. Без сезгә үз чиратыбызда бары тик уңышлар һәм яңа үсешләр телибез. Без сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Шулай ук безне Туган тел телеканалы белән чыгышларыбызны күрсәткәнегез өчен, халык белән безнең дуслык күпер булып торганыбыз өчен зур рәхмәт Роза. Ул да карады, мин дә карадым, бер тапкыр бары бер генә. Шул вакыттан соң, шул мизгелдән соң, йөрәккә емә, ни булды генә. Син дә карадың, мин дә карадым, бер тапкыр бары бер генә. Шул мизгелдән соң, гомер буена, йөртәмен сине йөрәк түрендә. Син дә карадың, мин дә карадым, бер тапкыр бары бер генә. Шул мизгелдән соң, гомер буена, йөртәмен сине йөрәк түрендә. Бұл концерт бізге бик оқшай, шул тикимдә күңелле, шундый хисле, матур йырдар, мына әсәйләр турасында, тугандар турасында, апайдар, һеңлеләр турасында. Концерт искитмәле матур, шул тиким зауыклы, матур итеп эшләнгән. Күңелләрне күтәрә, мына бөтә арыгандар унытылды. Мына йырсылардан сыгып бейге килә сәхнәләр, шул тикимдә дәртле, матур, зауыклы йырдар искитмәле. Концерт бізге бик оқшай, балалар турасында бигрәк тә мына. Сезгә бигрәк тә улыма дигән җыр ошыймы? Улыма дигән җыр бигрәк тә нык ошаны инде. Тояш чыга ишәй бит. Бик матур җыр, күңелле. Рәхмәт. Нинди теләкләр җиткерер идегез Җәлилгә? Алдагы көннәрендә уңышлар, алга һәм алга. Бик әйбәт, бик әйбәт. Бик матур җырлыйлар, җегетләр бик матурлар, үзләре дә, тавышлары да бик матур. Киләчәктә Җәлилгә нинди теләкләр җиткерер идегез? Тазалык, семьясы белән чистап матур яшәсен. Конечно. Яңа елда особенно әйбәт кенә үткәрсеннәр. Туган телне карыйбыз постоянно. Туган телне. Шуңа менә тизрән карадыгыз да, ниһаять үзенең концерты булгач, килеп күрергә булдыгыз инде. Килдем. Исәнлек, саулык булсын, бәхетле булсыннар, балалары бәхетле булсыннар. Бергә картайсыннар иптәше белән. Хөрмәтле дуслар, концерт бик күңелле тамамланды миңа калса. Менә Җәлилнең гримеркасына кереп, аның үзеннән сорыйсы килә, ничек сиңа бүгенге концерт үзең өчен? Концерт Көткәнеңә ирештеңме? көткәнемә ирештем. Җиңел битте, әйбәт үтте, тамашалар бик җылы кабул иттеләр, каршы алдылар, озатып калдылар. Бик рәхәт булды инде, аны әйтеп бетерлек түгел. Шуннан да Черниковка инде ул. Үзегезчә гадишә дип әйтәсең киләдер инде. Черниковка дисең дә менә Җәлил, менә бу Умпо мәдәният сараеның гримеркасы безгә бик ошады әле. Бик матур уңгайлыклар монда, бик күңеллелек. Ярый, Җәлил, син чынлап та хәзер халыктан үзеңә яхшы энергетика алгансың да, тулылангансыңдыр, менә тиз генә хәзер безнең сорауларга җавап бирә әле. Син әзерме? 10 секунд эчендә без сиңа сораулар бирәбез. Бүгенге көндә син нәрсә белән горурланасың? Гаиләм белән, улым белән, туганнарым белән, дусларым белән, җырларым белән. Караваттан егылып төшкәнең бармы? Бар. Парик кигәнең булдымы? Юк. Мәхәббәт ул синең өчен? Мәхәббәт минең өчен это все. Тормыш иптәшең сиңа өйдә ничек итеп дәшә? Настроениесе булганда матурым дип дәшә, настроениесе булмаганда исем белән дәшә. Ну, яратып дәшә. Миллионер булсаң, син нишләр идең? Миллионер дигән сүз бит ул миллионер долларовыймы или рублевый? Долларовый булсам, ярдәм итәрем кирәкле кешеләргә, кирәк булган кешеләргә акча. Балалар йортына үзебезгә дә калтырырым әзрәк, туганнарга ярдәм итәрем. Әтимә джип алып биререм, бабайыма тоже бер джип алып биререм. Ул хыял. Душ мунча кергәндә җырлаганың бармы? Һәр вакыт җырлыйм. Русчасында, татарчасында. Кешеләргә кысылып үз фикереңне җиткергәнең бармы? Ну, үз фикерне әйтәм дә, тукталам. Менә сәхнәгә чыгыр алдына берәр шундый ырымнарың, кагыйдәләрең бармы?
Бәлки бер дога укып чыгасыңдыр. Һәрбер эшне бисмилла белән, аяк белән басып сәхнәгә. Шулай чыгабыз. Уңыш сире. Тырышканнар ташка кадак каккан диләр бит инде. Тырышырга кирәктер инде, тырышырга. Бу синең өчен тормыш девизымы, алай булмаса синең өчен тормыш девизы. Минем өчен тормыш девизыдыр. Дыр да түгел, минең өчен тормыш девизы. Алга, тырышырга һәм тырышырга. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Җәлил Гайбадуллинның концерты бик шәп, бик күңелле узды. Тамашачыларның елмаюларына, алкышларына караганда, алар да үзләренә яхшы, позитив энергия топладылар. Мин тапшырны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең белән киләсе очрашуларга тиклем сау-сәламәт булыгыз димен. Һәммәгезнең күңелләренә яктылык, гаиләләрегезгә иминлек һәм сәламәтлек телим. Пока-пока.